Моңарчы югалганнар да. Siz kim? Biz halakat kechirdik. 815 reis. Siz quyruqda edingizmi? Ortqa. Men шығам. Барысы да тәртиптә, без сөйләштек тә, алар без очкыч табылганга ышанды. Минемчә, бергәләп Ашаникны хөкемгә бирә алабыз. Сездә ничәү исән калды? 23 кеше. Сез 23 кеше дидегез бит. Иде. Дүрт көн үтте. Беләсеңме, бу бик узак түгел. Агымны табу өчен 1-2 атна кирәк була ала. Ягъни Майкл нишләгәнен белде. Мин анда шикләнмим. Нәрсә? Нәрсә? Сун, нәрсә булды? Минем туй балдагы. Ул югалган. Син аларны кияргә җыенмыйсың бит. Нигә юк? Эй, миңа бу аяк киеме ошый. Миңа да ошый. Ләкин син буларны киячәксең. Аның буе синнән кыскарак була ала. Юкла, әни. Киллияттә ир тапкан булсаң, безгә димче кирәкмәс иде. Мин киллияткә белем алу өчен йөрдем. 4 ел укыганнан соң мөмкинлекләр бар әле. Тик соң булганчы ир табарга теләмисеңме? Вакыты җиткәч иремне табармын. Синең атаң вакыт җитте ди. Достым, мин сиңа әйтәм. Бу елны син мәхәббәтеңне табачаксың. Язмыш китабы шулай дисә, димәк бу дөрес. Әбием бу китап аша бабаем белән танышкан. Ул һәрвакыт булыша. Нинди хатын-кыз? Мин аны танып алсын өчен ул ниндирәк икәнен әйт. Кызгылт сары. Кызгылт сары. Әйе, мәхәббәтең Әфлисун кебек булыр. Үзем турында да кайгырта алмыйм. Нинди хатын тагын? Син хатын-кызга кайгыртырга рөхсәт итә аласың. Ирләр алай эшләми. Ир-атның тормышында максаты булырга тиеш. Башкаларга караганда күбрәк эшләргә, үсәргә тиеш. Ул чакта аны балыкчы улыннан күбрәк хөрмәт итәчәкләр. Бу эш сөйләшү генә, Джин. Бик мөһим эш сөйләшү. Мин ничек? Яхшы, а? Әйе, шәп. Син бәясен кисмәгәнсең. Шаяртасыңмы? Әгәр аны киссәм, галстукны ничек кире кайтарам? Ул бик кыйбат. Димәк, Джин, мәхәббәтең шалтыратса, нәрсә дияргә? Көтеп торсын дигән. Эй, дус,